Мин үземне бүгенге көндә дә шундый зур артист итеп хис итә алмыйм. Әле дәме? Әле дә. Мин хис итә алмыйм аны. Мин гади бер авыл егете. Мин һәрвакытта да шул. Мин гел башта шул, гел башта шул. Һәм авылда мин кайтсам гел галуш, трико, футболка кигән йөрим, тик ничектер менә ни, юк миндә ул әйбер. Мин ул әйбергә барасы килми. Чөнки беләм, кайчан да булса төшәчәгемне һәм шул галуш белән трико белән футболка киячәгемне. Шуңа күрә мин аны гел киеп йөрим. Ул минем машинада да бар. Син шулай да үзеңнең бүген беренче баскычта икәнеңне беләсеңме? Әз генә сизәм, но белмим. Ләкин белү кирәк тә түгел аны сиңа, шулай бит? Әй, кирәк түгел, минем өчен кирәк түгел. Мин дә шулай уйлыйм. Лучше белмим әле. Эшләргә дә эшләргә, чөнки камилләшүнең чиге юк бит. Мин беләм, бүгенге көндә быелгы 9 сезон һәм беренче, ну, зал җыю буенча һәр елны рекорд тордык.